Иң. Дөньяда иң зур хайван нәрсә? Ул зәңгәр кит. Аның озынлыгы 33 метрга җитә. Авырлыгы 190 тонна. Синең 35 фил күргәнең бармы? Зәңгәр кит шул 35 фил авырлыгында. Иң кечкенә хайван нәрсә дисеңме? Анысы Таиландта яши торган ярканат. Авырлыгы 2 грамм гына. Кошларның иң зурысы тәвә кошы. Биеклеге 2 метр ярым. Авырлыгы 156 килограммга җитә. Иң кечкенә кош колибри. Авырлыгы 2 грамм. Бездә яши торган иң кечкенә кош кәрлә тургай. Озынлыгы 9 сантиметр чамасы. Авырлыгы 4-6 грамм. Иң кыйммәтле хайван нәрсә дисеңме? Бу EasyJet кушаматлы чабыш аты. Аның өчен 30 миллион доллар түләгәннәр. Ул вакытта бу акчага 10 меңнән артык җиңел машина сатып алып булган.